алейхи ва саллям Кабатулла кырында булганда, аның янына килә Хаббаб ибн Арат радияллаху анху. Һәм әйтә: "Эй Аллаһ илчесе саллаллаху алейхи ва саллям, бер дуа кылсаң иде, безгә карата шушы мөшрикләрнең явызлыклары төшмәсен иде, Аллаһ Тәгалә безгә ярдәм җибәрсен иде" ди. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: "Сезгә кадәр булганнарны Раббым Аллаһ дигәннәре өчен генә башларына пычкы куеп тиреләй кисәләр иде" ди. Һәм алар ике якка аерылып китәләр иде. Сезгә кадәр булганнарны Раббым Аллаһ дигәннәре өчен генә тимер тараклар белән тарыйлар иде, шуның сәбәпле аларның инде итләре сөякләреннән аерыла иде. Әлбәттә, Аллаһ Тәгалә үзенең эшен тамам кылачак, ләкин сез ашыгасыз, сабырлык күрсәтегез ди. Монда инде менә шушы туктап китәсе килгән шәхес, монда инде Хаббаб ибн Арат радияллаху анху. Менә аның инде тарихын кыскача гына яктыртып үтәсе килә. Бер вакыт Анмар дигән бер хатын Мәккәдә яшәүче куллар базарына бара, үзенә кул алыр өчен. Бәләкәй кулларны карап йөри һәм аның күзе бик матур гына, бик яшь кенә, акыллылыгы йөзенә чыккан бер егеткә төшә. Һәм ул аны сатып ала. Кайтканда алар арасында шундый әңгәмә барлыкка килә. Анмар сорый: "Синең исемең ничек?" ди. Тегесе әйтә: "Хаббаб" ди. "Әтиңнеке ничек?" ди. "Арат." "Син кайсы яклардансың?" "Мин Нәҗд җирләреннән" ди. Буңгысы көндә шу Рият булган тирәләрне Нәҗд җирләре дип әйтәләр. "Белсен ди, гарәбимне" ди. "Гарәп кешесеме" ди. "Әйе" ди. "Ничек без монда куллар базарына килеп эләктең" ди. "Безнең кабиләбезгә гарәпләрнең булган бер кабиләсе һөҗүм итте һәм инде ирләрне үтерде, хатын-кызларны җария итеп, инде әсир итеп, кәнизәк итеп алды һәм инде балаларны куллыкка алды, малларны алып китте. Кулдан кулга йөри торгач, мин менә сезнең кулыгызда" ди. Һәм инде шушы Хаббабта ул бик нык күп сәләтләр күрә һәм инде ниндидер бер файда алыр өчен ул аны тимерчегә, бер мәшһүр тимерчегә инде эшкә урнаштыра, өйрәнсен өчен. Һәм Хаббаб ибн Арат шушы тимерчелек эшен бик тиз төшенә һәм инде бик яхшы кылычлар ясый башлый. Аның инде хуҗа хатыны Анмар шушы кылычлар белән сәүдә кыла ди. Һәм бөтен кеше арасында инде шушы Хаббаб ибн Аратның даны таралып китә, аның әманәтле икәнлегенә, бик яхшы, бик күркәм холыклы икәнлегенә. Хаббаб ибн Арат шушы эштән бушаган арада фикерле торган була. Бу төн берәр кашан битермикән ди. Ягъни шушы караңгылык, наданлык, шушы кешеләрнең сукырларча бутларга табынуы берәр кашан битермикән ди. Берәр кашан таң атырмикән дип фикерли. Һәм Аллаһ Тәгаләдән сорый: "Эй Раббым, миңа гомеремне узынрак итеп шушының хаклыкның таралганын күрергә насип итсәң иде" ди. Һәм шундый да Аллаһ Тәгалә аның дуасына җавап бирә. Узак та үтмәй Хашим кабиләсеннән булган Мөхәммәд үзен Аллаһ илчесе икән дип, Аллаһ илчесе дип игълан итте дигән хәбәрләр килеп ирешә. Һәм Хаббаб ибн Арат радияллаху анху беренчеләрдән булып ислам динен кабул итә һәм инде беренче 10 төркемгә керә. Ягъни җәннәт белән сөендерелгәннәр арасына. Һәм аның турында, аның ислам динен кабул ителүе аның хуҗаларына килеп ирешә. Анмар үзенең инде абыйсы Сибах ибн Абдул-Узза дигән кешене һәм инде Мәхзуми кабиләсеннән булган яшьләрне алалар һәм Хаббабның алачыгына, тимерче алачыгына юнәләләр. Тегесе әйтә: "Сибах, эй Хаббаб, ди, безгә бер хәбәр килеп иреште, ләкин без аңа ышанмадык" ди. Хаббаб әйтә: "Нәрсә ул?" ди. "Сине имеш ди, мөртәд булган дип әйтәләр ди, ягъни динебезне ташлаган дип әйтәләр" ди. "Юк" ди, "Мин динне ташламадым, мин бары тик исламны кабул иттем" ди. Ягъни хак динне кабул иттем. Һәм инде шушы сүзләрне әйтеп бетерә, теге Сибахның кырында кулына эләккән тимер чүкечләр, була инде тимер чүкечләрне Хаббабка ыргыта башлый һәм кулына нинди тимер эләксә, шуны ыргыта. Шунда аны кыйныйлар, битләренә шушы сандалиялар белән тибәләр, инде теге үлгәндер дип калдырып чыгып китәләр. Ләкин инде Хаббаб радияллаху анху кире җаны кайта дип әйтик, инде кире терелә. Һәм менә шушы Мәккәдә инде таралып китә, кешеләр берәм-берәм инде Мөхәммәд алейхиссалам артыннан иярә башлаганнар дигән хәбәрләр. Һәм Абу Суфьян тиз арада шушы Мәккә мөшрикләрен Кәгъбәтулла тирәсендә җыя һәм шушындай инде карар кабул итәләр. Һәр бер кабилә, әгәр дә аларның кабиләсендә берәр кеше ислам динен кабул иткән булса, ничек эзәрлекләр була, шулай итеп эзәрлекләргә ди. Һәм инде билгеле Сибах һәм инде Анмарның
кул астында мөселман булган Хаббаб ибн Арат кул аларның кул астында була. Һәм инде Хаббабны бик нык яфалый торган була, җәзалый торган булалар. Ул бит яшь кенә егет була. Аны шушы көн кыздырган вакытта эссегә алып чыгып, киемнәрен салдырып, тимер шүкелгән шушындый киемнәргә кигерә торган булалар. Эссидә тора, су бирмичә шулай итеп интектерә торган булалар. Кайнар ташларга яткыралар. Кыйный торган булалар. Әнмәр дә инде үз чиратында үзенең абысыннан калышмый. Бер вакыт ул инде Мөхәммәд алейхиссалам белән шушы Хаббаб ибн Аратның сөйләшеп торганын ишетә һәм аны инде шушы нәфрәт биләп ала шушы хатынны. Ул Хаббабның шушы алачыгына керә. Хаббабның инде кызган тимерләре була һәм менә шушы кызган тимерләре белән Хаббабның башына баса, хәтта төтен чыга башлап, ягъни тиресе яна башлап, аны җуйганчы ди. Һәм Хаббаб ибн Арат Аллаһ Тәгаләгә дуга кыла. Эй Раббым, үчен алсаң иде дигән мәгънәдә. Һәм без беләбез, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вассалам инде санап китте, 3 дуга кабул була торган кеше. Һәм шуның берсе мәзлум кеше, ягъни рәнҗетелгән кеше. Аллаһ Тәгалә мондый кешеләрнең дугаларына шундый җавап бирә, киртәсез ди. Һәм Әнмәрнең Аллаһның рәхмәте белән башы нык авырта башлый, сызлый башлый. Ул инде эт кебек улый башлый дип язалар. Һәм түзер шама булмый. Шушы табибларга йөргәннән соң инде диагноз куялар, инде ягъни лечение дип әйтик, инде шушы терелү юлын билгелиләр, аның башына янган тимер белән басырга кирәк ди. Һәм Әнмәр ничек итеп Хаббабка баскан булса, аның да башына менә шулай итеп акырта янган тимер белән басалар. Шушы авыртуы сәбәпле ул теге башы авыртуын оныта дип язалар. Һәм инде Аллаһ Тәгалә үзенең илчесе саллаллаһу алейхи ва салламга хиҗрат кылырга рөхсәт иткәч, иң беренчеләрдән булып Хаббаб радиллаһу анһу китә. Һәм ул анда булган яхшы күркәм мөгамәләләрне күреп, инде Аллаһ Тәгаләгә ихластан шөкер итеп гыйбадәт кыла. Ул Бәдр сугышында катнаша. Ухуд сугышында ул шушы Сибахның инде мөселманнар кылычыннан үлгәнен күрә. Һәм гомере азагында Аллаһ Тәгалә аңа байлык бирә. Аның инде башка сахабалардан айырмалы буларак ул акчаны бик кызык тота торган була. Аның инде өендә бер урын була, шушы урынны бүтән кеше белә торган була. Ул бүтән акчасын шунда куя. Һәм кемгә акча кирәк, ул шунда килеп бернинди аңлатусыз бер нәрсә сорамыйча, үзенә күпме кирәк, шул хәтле акча ала торган була. Шуңа карамастан инде Хаббаб ибн Арат бик нык шушы әйберләр өчен җавап бирүдән инде нык куркып, еш елый торган була, кыямәт көннәрен искә төшереп. Аннан соң инде аның менә шушы бер генә вакыйганы әйтеп китәм дә, Умар радиллаһу анһу халифа булганда, аның янына Хаббаб килеп керә. Һәм ул Хаббаб белән инде Билалны аеруча дәрәҗәле урыннарга утырта торган була. Бүтән кешеләр арасыннан да сез шушыңа иң лаеклысы дип әйтә. Чөнки Билал радиллаһу анһу да Хаббаб та менә шу Аллаһ юлында инде бик күп сынаулар күргән кешеләр саныннан. Һәм бер вакыт Хаббабка ул әйтә, Хаббаб ди, мөшрикләр тарафыннан сиңа тигән иң каты газап, иң каты шушындай газап нәрсә булды дигәч, ул әйтә, ул башта уяла. Соңыннан инде Умар радиллаһу анһу үҗәт рәвештә сорый башлагач, ул үзенең аркасын күтәреп күрсәтә. Бүтән әйберне күргән тормышында әллә нәрсәләрне күргән Умар ибн Хаттаб куркып куя. Чөнки аның тәне шулай бик куркыныч итеп янып беткән була. Нәрсә бу Хаббаб ди? Бер вакыт ди мөшрикләр шушы учак яктылар, хәтта кузлары төшкәнче ди. Шушы янып торган кузларга мине аркам белән киемнәремне салдырып яткырдылар ди. Һәм инде бер риваятта килә, аның өстенә таш куйганнар торып китмәсен өчен дип, икенчесендә инде аның аякларына сөйрәделәр дип килә. Һәм минем аякларымнан сөйрәделәр, хәтта минем инде итем сөягымнан аерылып, шушы аккан сүлләрем шушы мине кузларны сүндергәнче ди. Менә шушындай газапларны күрә шушы сахаба радиллаһу анһу. Һәм инде үлем алдыннан ул инде бик нык каты елый, Аллаһ белән ант итәм ди, миңа Аллаһ Тәгалә биргән бүтән байлыкны мин Аллаһ ризалыгы өчен тоттым, бер тиенне дә кызганмадым, сорап килүчеләргә бер вакытта да юк дип әйтмәдем ди. Ләкин миңа кадәр булганнар бер нәрсәсез үтеп киттеләр, безгә ди Аллаһ Тәгалә бүтән шушы дөньяны җәйеп салды ди. Һәм мин куркам, Аллаһ Тәгалә безнең әҗр-савапларыбызны бу дөньяда биреп бетермәсә ярар иде ди. Һәм инде шушы сүзләр белән шаһадат кәлимәләрен әйтеп, вафат була, үлеп китә. Һәм
Гали радияллаху анху аны күмгәндә инде әйтә, Аллаһ Тәгалә Хаттабка карата мәрхәмәтле булса иде ди. Ул теләп ислам динен кабул итте, ул итагать итеп хиҗрәт кылды һәм инде муҗахид булып, ягъни җихад кылып тормышын үткәрде һәм инде шушындый күркәм вафат булуга лаек булды ди. Һәм инде чынлап та менә шушы вакыйгаларны карап, безгә инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә аңлатты, сабырлыкның кирәк икәнлеген, сабырлык ул гыйбадәттә дә кирәк, ул башка гамәлләрдә дә, дөньяви эшләрдә дә кирәк, һәрбер әйбердә дә сабырлык бездән таләп ителә. Аллаһ Тәгалә әлбәттә сынаячакмын дигән, малларыгызны да, җаннарыгызны да алып, ризыкларыгызны да алып дигән, син сабыр булучыларны сөендерде. Аллаһ Тәгалә әйтә, дөреслектә сабырларга аларның әҗерләре хисапсыз биреләчәк дип әйтә. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, bir hadisinde ve ennen nasra ma'as sabri hem җиңү ярдәм ул сабырлык аркылы гына ди. Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да ныклы иман, тәүфыйк, һидаят, истиқамәтләрен насыйп итсә иде.